Хәзер сезне җаның җәһәннәмгә китмәсен дигән тапшыру тыңларга чакырабыз. Кеше гомере үлән күк, кыр чәчәге күк кенә, бик тиз чәчәк атып бетерә, диелә изге язмаларда. Әҗәл, үлем турында күпләрнең бәлки ишетәсе дә, уйланасы да килми торгандыр. Әмма иртәме-соңмы һәрбер йорт бу җан тетрәткеч сүзләр белән очрашырга мәҗбүр. Борынгыдан ук килгән халык сүзе дә булай ди: бурычтан котылып булса да, әҗәлдән котылып булмый. Туңнан калмаган үлемнән дә калмый. Әҗәлдән акча биреп калып булмый. Үлем байын ярлысын тикшерми. Үлем кеше белән киңәшеп килми. Үлем ишеге һәр кемгә ачык. Җанның үлемсез, мәңгелек икәнен хәтта галимнәр дә инде күптән исбат иттеләр. Шулай булгач, нигә соң без аккан судай тиз генә узып китәчәк бу гомер турында барсыннан да бигрәк кайгыртабыз, ә мәңгелектә җаныбызның кайда булачагы безне ник борчымыйсың? Үзебез дә яхшы аңлап, әйе, без бу җирдә вакытлыча, кунакка килгән кебек кенә яшибез, мәңгелек йортка китәсе бар бит дибез. Шуңа карамастан, кеше акылсыз хайваннарга охшап, җаны турында уйламыйча, тән нәфисләрен генә кайгыртып, бу дөньяның ыгы-зыгысын беренче урынга куеп яшәй бирә. Вакыт җиткәч, кеше барысын да калдырып әхирәткә китеп бара. Хәтта бик зур байлыгы да аны үлемнән алып кала алмый. Давыт пәйгамбәр былай ди: "Әй үз көчегезгә ышанучылар, байлыгыз күплеге белән мактанучылар, кеше бер ничек тә үзенең туганын йолып ала алмый, һәм аның өчен Аллаһка берни дә бирә алмый, җанын да бәя биреп котылдыра алмас, һәм ул мәңгегә булмас та, кабергә ятмас, һәм мәңге яшәү өчен Алланы беркем дә сатып ала алмый." Кайбер бәндәләр үлгәч кеше чири, аннан бер нәрсә дә калмый ди. Әйе, кешенең тәне туфракка әйләнә, әмма аның үлемсез өлеше, җаны тәнен калдырып башка урынга күчә ди Аллаһның сүзе. Кая күчәсен кешенең җаны? Бәндәнең рухы чыккач, ул ике урынның берсенә китә: оҗмахка яки тамукка. Өченче урын юк. Оҗмах ул күк патшалыгы, Аллаһның йорты, аның белән бергә булу урыны. Ә тамук мәңгелек газап һәм елаш урыны, ут һәм күкерт күле. Аллаһы безгә әкият сөйләми. Булар икесе дә реаль урыннар. Аллаһның һәр сүзе хак. Ул ялганлый алмый. Аның сүзләренә ышанырга теләмәүчеләр Аллаһны ялганчы итәләр, чөнки Иблис аларның күзен гөнаһ белән томалаган. Үзенең Үлемнән соң яшәү дигән китабында табиб Нуди бик күп кешеләрнең клиник үлем вакытында күргән шаһидлекләре турында сөйли. Алар оҗмах һәм тамукның чын барлык икәне, меңләгән кешеләр үзләренең бер үк күренешләр күрү, бер үк тойгылар кичерү турында шаһидлек бирәләр. Кадерле дус, без сөйләгәннәргә син бәлки ышанмый, көлеп кенә карыйсыңдыр, әмма синең имансызлыгың тамукны юкка чыгара алмый. Иблис күпләрне шул тамукка дучар итәр өчен тамук юк ул, дип ышандырырга тырыша да инде. Инҗилдә шундый киная бар. Затлы һәм нәфис тукымадан тегелгән киемнәр кигән, һәр көн кәеф сафада яшәүче бер бай булган. Шулай ук кутырлап беткән хәлдә, шул байның капкасы төбендә яткан Лазар атлы бер фәкыйрь кеше булган. Һәм ул байның өстәленнән төшкән валчыклар белән туенырга теләгән. Һәм этләр килеп, аның кутырларын ялыйлар икән. Фәкыйрь вафат булган һәм фәрештәләр тарафыннан Ибраһим кочагына китерелгән. Бай кеше дә үлгән һәм аны да күмгәннәр. Һәм тамукта газап чиккән вакытта ул күзләрен күтәреп караган
һәм еракта Ибраһимны һәм аның кочагында Лазарны күргән, һәм ул кычкырып аңа әйткән: Ибраһим ата, миңа мәрхәмәт күрсәтче, һәм Лазарны җибәрче. Ул бармак башын суга чылатып, минем телемне суытсын иде. Чөнки мин бу ялкында газап чигәм бит. Балам, исеңә төшерче, сен тормышыңда рәхәт күрдең, ә Лазар газап чикте. Хәзер исә ул монда юаныч күрә, ә сен газап чигәсең. Бөтен булардан тыш, безнең белән сезнең арада зур упкын ята. Шунлыктан, моннан сезнең якка чыгарга теләүче чыга алмас. Сезнең яктан да бу якка беркем дә чыга алмый. Алайса атам, аны минем әтием йортына җибәрүне үтенәм. Чөнки минем 5 туганым бар. Ул аларга кисәтсен. Алар да бу газаплану урынына эләкмәсеннәр иде. Аларның мусалары һәм пәйгамбәрләре бар. Алар шуларны тыңласыннар. Ю, Ибраһим ата, әгәр берәү үлгән җиреннән терелеп, аларга барса, алар тәүбә итәрләр. Алар Мусаны һәм пәйгамбәрләрне тыңламыйлар икән. Берәү үлгән җиреннән терелсә дә ышанмаслар. Лазар җирдә фәкыйрь булганга, Аллаһы тарафыннан кабул ителеп, хәзер иң рәхәт урынга, ә бай үзенең байлыгы аркасында мәңге җәфа чигү урынына эләккәнме? Әллә инде Ходай байларны кире кагып, фәкыйрьләрне генә кабул итәме? Һич юк. Аларның язмышын бу аерма хәл итми. Бай үзен гөнаһлы санамаганга, Аллаһыга һәм аның коткаруына ышанмаганга тамукка киткән. Аллаһы һәм аның сүзләре турында уйланып, тәүбә итеп, Худайга иман китермәгәнгә эләккән ул анда. Җирдә ул үзенең байлыгыннан ләззәтләнеп, Аллаһы һәм башка кешеләр турында уйламыйча, бары үзе өчен генә яшәгән. Ә Лазар бөтенләй башкача. Ул Ибраһим кебек әле исән чакта ук үзен Аллаһы каршында бик зур гөнаһлы, тамук утына гына лаек дип саный. Лазар Худайга иман итә һәм аның кешеләрне изге эшләренә карап түгел, ә бары шәфкатьлелек күрсәтеп кенә коткаруына ышана. Коточкыч Везувий вулканы атылгач, Помпей шәһәре хәрабәләре арасыннан алтын әйберләр салынган тартманы кысып тоткан хатынны чыкып алалар. Шәһәрдәге афәттән тизрәк качып котылу турында уйлау урынына, хатын үзе өчен бик кадерле алтыннары турында кайгырта башлый һәм шуның аркасында һәлак була. Күпләребез дә шул хатаны эшләми микән? Безнең күк патшалыгына керәсебез килә. Әмма җирдәге хәзинә, дөнья мәшәкатьләре өчен без җаныбызны да бирергә әзербез. Ниндирәк урын соң ул тамук? Изге язмаларда ул елаш һәм тешләр шыкырдату урыны, сүнми торган ут итеп тасвирлана. Җәһәннәм сүзе грек теленнән тәрҗемә иткәндә утлы миш, мәңгелек ут яки мәңгелек газап дигән мәгънәне аңлата. Танылган вәгазьчеләр тамукны менә ничегрәк сүрәтлиләр. Тамук әйтеп аңлата алмаслык тән һәм вөҗдан газабы, өметсезлек, төпсез упкын караңгылыгы, коточкыч елаш һәм сыкрану урыны. Тамук оят урыны. Чын Аллаһыны танып белмәгәннәрнең барсы да анда оятка калачак. Тамук уты яктыртмый, әмма яндыра. Күлгә әйләндереп юкка чыгармый, әмма мәңге газаплый. Тамук ул беркемне дә яратмый, беркемгә дә ышанмый, беркемгә дә яхшылык эшләми, үзгәреш яки шәфкатьлелек булуга бер тамчы да өмет калмаган урын. Тамук кешеләр өчен түгел, ә Аллаһыга каршы баш күтәргән иблис һәм аның фәрештәләре өчен барлыкка китерелгән. Әмма кешеләр үзләре теләп, иблискә ияреп, аның язмышын мәңгелек утлы күлдә уртаклашырга китәләр. Тамукны күз алдына китереп карыйк. Төпсез караңгылыкта котырынган ут. Тешләрен шыгырдатып, үзәк үзгеч тавыш белән ыңгырашучы, акыручы бәндәләр,
Анда минутлар, еллар кебек сузыла, еллар узар. Әмма әле бу газаплануларның башы гына булыр. Гасырлар узар, бу да әле газаплануларның башы гына булыр. Галәмдәге тузан бөртекләре кадәр күп мең миллион еллар узар. Бу да әле газаплануларның башы гына булыр. Мәңгелек тамукка төшерелүгә караганда, бу дөньяда гомерең буе михнәт чигү, коточкыч газаплы ширдән интегү, сугылу, кимсетелү, караңгы зинданда богауланып, якты күрми яшәвең. Чөнки монда нинди генә авыр газап булса да, бердән бер көнне бу бетәр, үлеп котылырмын дигән өмет белән яшисең. Ә анда инде җәһәннәмгә эләккәч, бер өмет тә калмаячак. Үлеп тә котылып булмаячак. Аллаһыдан айрылу, җәһәннәмдә мәңгелек газап кичү, иблис һәм аңа охшаш кешеләр белән аралашу. Ялкын, тамук упкыны, менә кайда ул чын кайгы. Аллаһы бер генә бәндәсенең дә тамукка китүен теләми. Киресенчә, ул һәр кемне яратып, мәрхәмәт белән котылу юлын күрсәтә. Үзенең хузурында яшәргә чакыра. Әмма тискәре һәм тәкәббер бәндә үзе теләп үлем юлын сайлый. Аңа китерүче эшләр сиңа җирәнгеч булсын өчен тамукны исеңнән чыгарма. Мәңгелектә җаның тәнең белән тамукка төшмәс өчен, хәзер анда акылың белән төшеп мен. Тамуктан чыгу ишегедә, артка юлда, котылу мөмкинчелеге дә юк. Шуңа күрә дөньяда яшәгәндә тәүбә итеп, Аллаһы өйрәткән юлны сайлау ничек мөһим. Кайберәүләр: "Куркытмагыз тамугыгыз белән. Курка торганнардан түгелбез. Китсәм китәрмен", диләр. Күрегезче, нинди батыр, тик кемгә кирәк соң бу акылсыз батырлык? Алланың сүзләрен таптаучы, үзен кызганып әйтелгән сүзләргә төкереп караучы, бу тискәре, тәкәббер, әле үзенең ничек мискин хәлдә һәм уятта калачагын күз алдына да китерә алмый шул ул. Зур теплоходның палубасында бер кеше ниндидер ялтыравык әйберне өскә шия-шия уйный. Нәрсә ул дип сорыйлар аннан. Кыйммәтле алмаз, минем бөтен мөлкәтем. Бу кыйммәтле ташны сатып алыр өчен мин бар малымны, милкемне саттым, гомерем буе эшләдем, дип җавап бирә ул. Әгәр бу чыннан да шулай булса, мин сезнең урында ул кыйммәтле әйбер белән шулай уйнамас идем, ди пассажирларның берсе. Булай уйнаудан мин ләззәт табам, ди әлеге алмазның иясе. Шул чак кинәт әллә теплоход көтелмәгән борылыш ясады, әллә башка берәр нәрсә аркасында кеше һавага шигән ташын тотып ала алмый кала, кыйммәтле алмаз диңгез төбенә төшүп тә китә. Авыр хезмәт, көч түгеп, гомер буе җыйган байлыгы мизгел эчендә юкка чыга. Сез бәлки, тормышта булай булмый, беркемдә бу хәтле үк юләр булмас, диярсез. Әмма ни генә әйтмәгез, мондый кешеләр бар. Бу кыйммәтле алмаз, син аның белән шулай җилбәзәк уен уйнаган җаның. Әгәр син җаныңны югалтсаң, барсын да югалтачаксың. Башка берәр нәрсә югалтсаң, күп чакта әле югалтуны нәрсә беләндер алыштырып була. Ә җанны югалтуны бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Җаныңны югалтсаң, барсын да югалттың.